Что к красненьким у нас? Это амфитеатр и сцена. Здесь будут уличные мероприятия, детские мероприятия, дворовые фестивали. Тизден район үзәгендә яңа заман паркның төзелеше башланачак. Айрым сәхнә, балалар мәйданчыгы һәм машиналар кую урыны белән. Перед 10-м домом будет тоже модернизироваться. В этой части тоже будет отдельная парковка. Халыкның күпчелеге яңа парк ачылышы турындагы хәбәрне яхшы кабул итте. Балалар һәм оныклар белән вакыт үткәрергә урын булачак диделәр алар. Мы за парка. И у нас даже игральной площадки пока нету, но мы надеемся в добрый путь, ребята, все хорошо, пусть будет парк. Мы за парк. Ә күп фатирлы йортлар янындагы территорияләрдән бакча ясаучыларны мондый перспектива әлбәттә шатландырмады. Тик аларга әлеге җирләр муниципаль милек икәнен аңлаттылар. Киләчәк парктагы тынычлыкны тәэмин итү сораулары да күтәрелде монда. По тропинкам, по тротуарам мы это доработаем. По дороге тоже, которые там ездят, тоже будем дорабатывать, чтобы машины не ездили. Это мы придумаем, как это сделать. Поэтому вам большое спасибо. Вам спасибо большое. Төзелеш эшләре бик тиздән башланачак. Яңа ял итү зонасы быелгы җәйдә ачылыр дип көтелә.